Шулай дуслар, мен әйткәнемчә, безнең инде киштәләребезнең һәрбер өлеше кулдан эшләнелә. Безнең şeyләр, безнең продукция, сандыклар шикелле. Шуңа күрә һәрбер өлешен шулай итеп кисеп, чистартып, жуып, буяп тырышабыз сезнең өчен. Һәрбер кибеттә булган өлеш дип әйтик инде, ул кул эше. Шулай итеп без аны башта җыябыз. Аннары инде без аны шулай итеп ышкыйбыз, рәхәт кенә итеп, менә бу шкурка белән ышкыйбыз. С другой стороны, брат. Аннары буйыбыз. Буяу процессы инде безнең башка җирдә, ул да булса, монда өстәл корып куйдык. Шулай. Эшнең җиңеле юк.